Язучы Айгөл Әхмәтгалиеваның «Һәр кемгә бер кояш» исемле яңа китабы кесә форматында дөнья күрде. Китап интерактив булуы белән дә үзенчәлекле. Яңа китапны тәкъдир итү кичәсендә хәбәрчебез Ләлә Зайнуллина да булып кайтты. Татмедиа бинасында урнашкан әдәби кафеда әлеге китапны тәкъдир итү кичәсе узды. Ул Казан утлары журналы китапханәсе сериясеннән чыккан 8нче басма. Моңа кадәр Айгөл Әхмәтгалиева «Болытта җиләк үсә», «Синең өчен яшим», «Таллы күлдә былбыл бар», «Ак читек», «Туташ», «Хәния» кебек китаплары белән укучыларга таныш. Менә Айгөлдә мине сокландырган әйбер, аның беренче битеннән ачасың да, ул сине эләктереп ала да, аның һәр әсәре үзенчә һәм һәр әсәрендә ниндидер яңалыгы бар аның. Әлеге повестьның әзрәктә язу стиле заманчарак юнәлеш алды. Биредәге геройларым минем пьесадагы кебек аралашуда дип әйтер идем мин аны шул ук вакытта хикәяләү рәвешендә дә бара. Бер-берсе белән Instagram битләрендә аралашалар. Һәм һәр кешенең әйтәләр бит берәүнең дә сандыгы буш түгел дип. Һәр кешенең язмышына дигән, өлешенә дигән сынаулар була. Менә шушы сынаулар хакында сөйләшү. Һәр кемгә бер кояш китабының сюжеты бүгенге тормыштан алынган. Язмыш сынаулары алдында нык булучы геройларны чагылдыра. Ләлә Зайнуллина, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.